Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Biz Allah SWT rahmeti bilen Şeyh Tariq Al-Qahtani'nin kitabın Al-Mufid fi Qawagid Tawhid diyen kitabın devam etəbiz. İndi hazır bizning g'ibadatning ma'nasi degan tema bo'lib turalda. Нәрсә соң ул гыйбадат? Şeyh Tariq Al-Qahtani mында иң беренче гыйбадатның аңлатмасын әйтеп килә. Сез аны язып алыгыз, мин аны группага да җибәрәмен, дөрес язырга, ничә икәнлеген. Беренче ул Аллаһка күндәм рәвештә буйсыну, аның мәхәббәтенә ирешү максаты белән. Ягъни кеше Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә гыйбадат кыла нинди максат белән? Иң асыл максаты ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә мәхәббәтенә ирешү. Әмма нинди рәвештә? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә буйсынып, күндәм рәвештә. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә әмер иткән, шуны эшләп, һәм нәрсә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тыйган, шуннан тыелып яши, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең мәхәббәтенә ирешү өчен. Һәм шулай ук Шейхүл-Ислам Ибн Тәймия дигән галим икенче шулай аңлатма бирә. Шулай галимнәр дөрес дип әйтәләр. Икенче аңлатмасы ул әйтә: Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ярата һәм нәрсә белән разый, бөтен тел һәм тән кыла торган, ачык яисә яшерен халәттә булган гамәлләр ди. Ягъни гыйбадат ул нәрсә Аллаһ Тәгалә ярата, нәрсә белән разый, тел белән кылынамы ул, тән белән кылынамы, шушы гамәлләр һәм ачык рәвештәме яисә яшерен халәттәме булган бөтен гамәлләр шушы гыйбадат дигән аңлатмага керәләр. Һәм асылда гыйбадат инде ул, әгәр дә без әйтсәк, ачык рәвештә шушы менә тел белән әйтә торган дисәк, ул намаз булырга мөмкин. Шулай бит инде кеше зикр әйтә мәсәлән, кеше дә күрәне, ул мәсәлән яшерен рәвештә булса, ул төннәрен намаз укый мәсәлән, тән белән дәген мәсәлән, тел белән дәген намаз укый, ураза тота, закат бирә, хаҗ кыла. Әмма яшереннәргә бик ачыктан керә Аллаһ Тәгаләне ярату, Рәсүл сәламне ярату, Аллаһтан курку, ихласлылык, Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылу, сабыр итүләр. Булар бөтенесе дәгән уже яшерен халәттә кылына торган гамәлләргә керә. Шуңа күрә гыйбадат ул бөтен изге гамәлләр. Асылда әйткәндә, бөтен изге гамәлләр Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә разый булган, яраткан. Аны бөтенебез дә беләләр. Бөтенебез дә белә, нәрсә Аллаһ Тәгалә ярата, нәрсә яратмый. Белән гөнаһны беләбез, Аллаһ Тәгалә яратмый икәнлеген, шуңа күрә ул беренче гыйбадәткә керә алмый. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гыйбадат кылу ул инде шуның өчен безне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга барлыкка китергән. Инде Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мин барлык кешеләрне, барлык җиннәрне бары тик миңа гына гыйбадат кылырга барлыкка китердем ди. Шушы барлыкка китерүнең сәбәбе ул Аллаһка гыйбадат кылу. Икенчедән, шушы Аллаһка гына гыйбадат кылырга барлык пәйгамбәрләр чакырган. Барлык пәйгамбәрләр, ничек без беләбез, һәр бер пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә җибәреп торган. Ни өчен? Төп асыл максаты бер Аллаһка гыйбадат кылу. Һәр бер пәйгамбәр шуңа чакырган. Ничек итеп, мәсәлән, фaqala ya qawm, Нух алейһиссалам туна сөйләгәндә Аллаһ әйтә: "Фaqala ya qawm ya'budullah ma lakum min ilahin ghayruh." Нух алейһиссалам килә дигән үзенең кавымына әйтә: "Я кавмым ди, Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз ди. Аннан башка сезнең ди бер ни илаһләрегез дигән юк ди." Шундыктан шушы гыйбадат дөрес булсын өчен, шушы гыйбадат кайчан дөрес була, әгәр дигән аның әркәннәре булса. Гыйбадатның бар әркәннәре. Моны шулай язырга кирәк. Нәрсә ул әркән? Ул рукн дигән сүздән алынган, ягъни диннең шушы асыллары. Әгәр дә шул әркән булмый икән, инде шул гыйбадат инде дөрес булып саналмый. Гыйбадатның әркәннәреннән булып тора 3 әйбер. Беренчесе ул мәхәббәт, икенчесе ул курку, өченчесе ул өметләнү. Шулай ук Шейхүл-Ислам Ибн Тәймия дигән галим әйтеп китә: "Шунлыкта белди, йөрәкне кузгатучы, уятучы сәбәпләрдән булып тора ди, менә шу 3 әйбер ди. Ул Аллаһны ярату, Аллаһтан курку һәм шулай ук Аллаһка өмет итү. Һәм шуларның арасыннан иң көчлесе ул ди мәхәббәт. Мәхәббәт. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне кеше яратмый икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә карата мәхәббәте юк икән, ул курксалар да гына, өмет итсенләр дигән, ул аның асылда гыйбадат кыларга нияте дигән булмый, теләге дә булмый. Ягъни шул теләкне уятучы, шул кузгатучы ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне ярату.
Алла Субханаху ва Тааляны ярату ул иң көчле йөрәкне кузгатучы, уятучы сәбәпләрдән булып тора. Шуңа күрә без Алла Субханаху ва Тааляны яратырга тиешбез. Хәзер менә мин кыскача гына Шейх Абдуразак Аль-Бадрның шушы Аллаһны ярату турында сүзен әйтеп китәм. Аның язган китабында моны язып тормагыз. Бу фақат менә шу ярату нәрсә икәнлеген аңлатып китәсем килә. Ягъни күп кеше әйтәләр, без Аллаһны яратабыз диләр. Аллаһны яратырга кирәк диләр. Әмма асылда күреп торасың, әгәр дә кеше Аллаһны яратса, бу эшләрне эшләмәс иде, шулай бит инде. Ягъни кайберләре Алла Субханаху ва Тааляның яратуның аслын аңламаганнар. Аллаһны карата мәхәббәтләре уянмаган. Һәм шуңа күрә күрәсең, аларга әйтәсең намаз укырга дип. Алар әйтә, ничә намаз укырга тиешмен дип. Ягъни Аллаһ кушканга күрә дисең, ул Аллаһны дөрес дип танымаган, Аллаһны яратыр өчен. Шуңа күрә Шейх Абдуразак Аль-Бадр хафизахуллаһ әйтеп китә, чынлыкта Аллаһны ярату ди, ул ди бәхетнең асылы ди. Чын кеше чыннан да бәхетле буласы килә икән, чыннан да шул бәхетлеккә бу дөньяда һәм ахиратта ирешәсе килә икән, ул һичшиксез Алла Субханаху яратырга тиеш. Әгәр дәгән Аллаһны яратмый икән, шулай монда әйтә Шейх, аның гомере ди, ул ди үлгән кеше кебек яшәгән кебек ди. Анда нур дагын юк ди. Ул ни өчен эшләгәнен дә белми ди, ни өчен шул гыйбадәт кылганын да белми ди. Кайберләр кешене күргән була, мен әти укырга куша дип, әни укырга куша дип, монда шундый мине көчлеләр менә укырга дип, көчләмәсәң анда сугырга мөмкиннәр, кыйнарга мөмкиннәр дип, кеше намаз укырга мөмкин. Әмма бу дөрес асыл түгел. Шуңа күрә балаларга дагын җиткергә кирәк Аллаһны яратуны. Ягъни Алла Субханаху Тааля сине бер кайчан дагын сиңа zulm китерми. Алла Субханаху Тааля сиңа хәерлек кенә тели. Алла Субханаху Тааля син яратуын телисең икән, нәрсә эшләргә кирәк? Мин әйткәнгә күрә түгел, әни әйткәнгә күрә түгел, Аллаһ шулай дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһ турында күбрәк сөйләргә кирәк һәм Аллаһка шул мәхәббәткә илтә торган сәбәпләрне кылырга кирәк. Һәм бу дөньяда һәм ахиратта шушы зур уңышка ирешәсең килә икән, һичшиксез Алла Субханаху Тааля карата мәхәббәтне арттырырга кирәк. Һәм шушы Алла Субханаху Тааля карата кешенең мәхәббәте була икән, ул изге гамәлләрне җиңел кыла башлый. Ни өчен? Чөнки бу гамәлне белә кем ярата? Ул аны Алла Субханаху Тааля ярата. Аллаһ кем ул? Ул бөтен нәрсәгә караганда да Аллаһны күбрәк ярата. Шуңа күрә Аллаһ әйтте икән шушы гамәлне кылырга дип. Мәсәлән, вaqimус-сала ва атуз-закат дип, мәсәлән, намаз укыгыз дип, закат бирегез дип. Кешенең мөмкинчелеге бар икән, мәсәлән, закат биргә, яисә кеше намаз укый икән, инде ул белә, бу эшне Аллаһ Тааля безгә әмер итте. Аллаһ моны ярата. Һәм Аллаһ моны яраткач, мин эшлим дип, кеше шушы гамәлләрне җиңелрәк эшли башлый. Һәм шулай ук шушы гамәлләр аның камил рәвештә эшләнелә. Теге намазга басты даган кырыйларга карап утырмый, ихластан намаз укый. Ни өчен? Чөнки Аллаһның яраткан гамәлен эшли. Аллаһ аны күреп тора, Аллаһ аны белеп тора. Һәм Аллаһ шушы үзенең кулына шушы мәхәббәтне бирде икән, галимнәр әйтәләр, инде димәк Аллаһ аңа хәерлек кенә тели. Аллаһ аны иншаллаһ җәннәткә кертәсе килә. Аллаһ аны уттан саклыйсы килә. Шулай инчегетләр без беләбез, Расул саллаллаху алейһи дугасы бар. Тирмизи риваятендә килә торган, Расул сөйләшкән, әсәлүк я Аллаһ ди, мин синнән ди, синең яратуны сорыйм ди. Һәм сорыйм яратуны, кем сине ярата ди. Шундый кешеләр мине яратсыннар ди, яисә фәрештәләр мине яратсын ди. Һәм шундый гамәлне яратырга синнән сорыйм ди. Шушы гамәл синең мәхәббәтеңә мине якынайта торган ди. Ягъни без беләбез, шушы кайбер гамәлләр иманыбыз артканда бирәк сизәбез. Кайбер гамәлләр шуның кадәр җиңел эшләнәләр, шуның кадәр рәхәт булып китә. Кайчан кеше иманы төшә, ул гамәлгә барасы да килми, ул иренә, ялкаулана. Шушы вакытта без шу дуганы укырга тиешбез. Я Раббым, сине яратырга миңа насыйп ит, җиңел әйт, һәм шу гамәлләрне, кайсы гамәлләрне син яратасың, кайсы гамәлләр синең мәхәббәтеңә мине якынайта, шушы гамәлләрне яратырга миңа шулай ук мәхәббәт бир дип сорарга тиешбез. Шулай ук Сахих Бухарда килә торган хадистә Расул саллаллаху әйтә, шунлыкта Алла Субханаху Тааля ди, әгәр дә берәр кулны ярата икән ди, Җибрил алейһиссаламны чакырып әйтә ди, һәм әйтә ди, Җибрил, мин бу кешене яратам ди, фулан ибн фулан ди, һәм син дә аны ярат ди, аңа әмер итә. Шуннан соң Җибрил алейһиссаламны ярата башлый. Шуннан соң Җибрил алейһиссалам бөтен күкләргә һәм күкләргә әйтә, шунлыкта ди, Аллаһ ди, бу кешене ярата ди, сез дә аны яратыгыз ди. Һәм бөтен күк әһелләре ул кешене ярата башлыйлар. Һәм шуннан соң шушы җирдә шу яшәгән кешене барлык кешедән ярата башлый. Барлык кешедән аннан, ягъни файда ала башлый. Һәрбер кешегә ул мөлаем, матур булып тоела башлый.
Һәм шулай Аллаһ Тәгалә Мәрйәм сүрәсендә әйтә: "Иннәлләзина аману ва амилус-салихати саяджалу лахумур-рахману вудда." Чынлыкта кем Аллаһка иман китерде, изге гамәлләр кылды, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул кешегә мәхәббәт бирә ди. Ул кешене ярату, ул кешене ярата башлый һәм ул кешегә дәгән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ярату мәхәббәтен бирә ди. Ягъни бу нинди зур нәтиҗә, нинди зур әлхәмдүлилләh Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яратуның ягъни сәбәпләре. Һәм әгәр дә карап карасак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шул кешене ярата икән, ул кешене бу дөньяда саклый. Менә күп кешеләр куркалар, шулай бит инде ачлыктан, суыктан. Һәм белегез, әгәр дәгән сез Аллаһны яратасыз икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезне ярата башлый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезне саклыячак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезгә булышачак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезгә бәхет бирәчәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезгә канәгатьлек бирәчәк. Бу иң зур бәхеткә ирешүнең серләре булып тора дип әйтәләр галимнәр. Һәм шушы менә бу мәхәббәт белән кеше яшәсә, ул аңа кеше нинди начар сүз әйтсә дә аңа исе китми. Аңа кеше аннан көлсә дә яисә кешегә берәнди хәерчелек, авыр сынау килсә дә ул белә бу Аллаһтан. Аллаһ аны миңа язып куйган. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белә нәрсә миңа хәерле. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барлык әйберләрне белеп торучы. Һәм кайбер кеше мәсәлән карап карасак, беренче авыр сынау килсә, ул борчыла башлый, кайгыра башлый, аның кәефе төшә. Әмма чын Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яраткан кеше белә, моны миңа Аллаһ бирде. Аллаһ бер кайчанда миңа бер тузан бер тойхатлык дигән зөлемлек китерми, бер кайчанда бер начарлык та эшләми. Димәк, мин сабыр итсәм, бәлки файдасы булыр. Шулай бит инде кайбер кеше асылда белми нәрсә аны көтә, юкка кайгыра, борчыла, аннан соң вакыт үткәч, әлхәмдүлилләh шулай булган икән дип куярга мөмкин. Шуңа күрә асылда Аллаһны яраткан кешенең иманы да күтәренке була һәм ул һәр вакытта дагы Аллаһ белән шул әйберләрне бәйли. Яхшылык килсә дә Аллаһка шөкер итә һәм авырлык килгәндә дә сабыр итә һәм бу чынлыкта менә Аллаһның шушы мәхәббәтенә ирешүче кешеләр, алар бик әз, әмма алар бик бәхетле кешеләр. Алар чын ике дөнья бәхетенә ирешкән, чын менә шушы кешеләр. Һәм менә алар ничек шушы бәхеткә ирешеп була? Шулай кыскача әйтеп китәм, шушы мәхәббәткә ирешү өчен иң беренче шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яраткан Аллаһның сүзен, Аллаһның Коръәнен укырга. Күп кенә кешеләр күрәбез, тәҗвидне беләләр, Коръәнне яттан беләләр, әмма нәрсә Аллаһ әйтте икәнлеген белмиләр, аңламыйлар. Шуңа кемдә Шәйх Абдуразак Әл-Бадр шулай әйтә. Без кеше Коръән укый башлый икән, яисә ятлый икән, яисә укый икән, Коръәнне тизрәк укып бетерәсе килә. Коръәнне тизрәк ятлап бетерәсе килә. Юк, алай бик зур хата ди. Коръәнне син аңлап укырга тырыш ди. Хәтта шулай бер галим әйтеп киткән иде, менә сезнең берәр нинди авыр хәлегез була икән ди. Шундый менә була бит авыр сынаулар, була бит авыр хәлләр. Кемдә авырып киттеме анда, бик катымы, кемгәдер нинди авыр хәл булдымы, авыр сынау килдеме? Шул вакытта ди кеше ди Коръәнгә ябышсын ди. Коръәнне укысын ди. Рәсүл саллаллаху хәдисләрен укысын ди. Менә укысын ди. Укыйсы килмәсә дә үзен җиңеп укый башласын ди. Шуннан кеше сизә ди, кеше чынлап җиңеләеп китә. Укырга кирәк, ягъни тәфсирен аңлап. Ягъни кайбер кеше гарәпчә укый дагы, мин дә бер нәрсә аңламыйм ди. Ягъни тәрҗемәсен, тәфсирен, нәрсә Аллаһ әйтергә теләде? Нәрсә Аллаһ безгә әйтә? Ничек Аллаһ Тәгалә безгә әмер әйтә? Нәрсәдән безне Аллаһ Тәгалә тыя? Ничек Аллаһ Тәгалә безнең белән ягъни шу сөйләшүне алып бара? Аллаһ Тәгалә бит бу китапны безгә җибәргән. Без укып, без аны файда алсын өчен Аллаһ Коръән Кәримдә әйтә: "Афала ятадаббаруна ал-Qur'an?" Алар Коръән турында уйлап карамыйлармы нәрсәдә язылган ди? Аллаһ Тәгалә шулай сорый. Алар ди Коръәнне укып, шуны турында уйланып карамыйлармы инде? Шуңа күрә әгәр кеше шу укый башлый икән Коръәнне, ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне яратуга китерә торган иң зур сәбәпләрдән булып тора. Чөнки бу Аллаһның сүзе. Шулай бит, аны кеше язмаган, аны фәрештә дә язмаган, аны кеше тәрҗемә дә итмәгән. Безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Коръәндә Аллаһның сүзен укыйбыз. Нәрсә безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә? Һәм кеше күбрәк укыган саен шушы Коръәннең серләрен ача башлый. Һәм шуннан соң без фарыз гамәлләргә нык тотынырга тиешбез. Әйттем бит, Аллаһ Коръән Кәримдә әйтә, кемдә кем иман китерә, изге гамәлләр эшли, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул кешегә мәхәббәт сала. Кеше Аллаһны ярата башлый һәм шулай Аллаһ аны ярата башлый. Шуңа кушкан гамәлләрне кылырга тиешбез. Һәм Шәйх Абдуразак монда әйтә, шулай ук ди, кеше сөннәт гамәлләрне күбрәк кылырга тиеш ди. Сөннәт гамәлләргә шулай бик зур әһәмият бирергә тиеш ди фарызлардан соң. Фарыз безгә кылу, фарыз гамәлләрне кылу безгә фарыз, ваҗиб булып тора. Кемдә кем аны калдыра, гынаһ ала. Әмма сөннәт гамәлләрне кеше калдыра икән, гынаһ юк. Шуңа кайбер кеше бик сөннәт гамәлләрне кылып та тормый. Гынаһ юк бит аның ди.
һәм менә мәхәббәткә ирешәсең килә икән, Аллаһны күбрәк яратасың килә икән, һәм Аллаһ сине күбрәк яратуын телисең икән, шулай ук сөннәт гамәлләрен калдырмаска кирәк. Әйе, баштан авыр булырга мөмкин, кайбер шей ияләшмәскә мөмкин, әмма асылда уларның рәхәтен, уларның шушы тәмле, шушы ләззәтен татлый башлый. Шушы Аллаһ кушкан гамәлләрне кылып, һәм шушы сөннәт гамәлләрен күбрәк кылый икән. Һәм шулай кыла икән. Шулай ук монда Бухарида китерә торган сахих хәдистә Рәсүл саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Шунлыктан Аллаһ Субхаһу ва Тааля әйтә ди: Кемдә кем мин яраткан кулны ди, зыян эшли аңа ди, ягъни аңа ди берәр нинди авырлык китерә ди, менә Аллаһ ярата берәр кулны, кемдә кем аңа зыян китерә ди, мин ди аңа ди сугыш игълан итәм ди." Карагыз, Аллаһ Субхаһу ва Тааля ничек әйтә? Шуңа күрә хәзер күрергә була, кайбер кешеләр галимнәрне начар сүз белән, ягъни пышратасылары килә, галимнәргә начар сүзләр аталар. Әмма алар Аллаһның яраткан кулларыннан булып торалар. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тааля әйтә: "Мин ди андый кешегә ди сугыш игълан итәм" ди. Шуңа күрә без үзебезне сакларга тиеш, телләребезне галимнәргә начар сүз әйтүдән. Бу бик куркыныч. Әйе, кайбер вакытта кайбер галимнәрнең хаталары булырга мөмкин, алар пәйгамбәр түгел. Әмма аңа карамастан галимнәрне турында бер начар сүздәген әйтергә ярамый, үзең әгәр дә шунда бәхетле буласың килә икән. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тааля шу хәдисә шулай дәвам итә: "Минем кулым ди, миңа якыная ди, мин кушкан гамәлләрне кылып ди." Ягъни Аллаһ Тааля безгә фарыз, ваҗиб кылган намазлар укырга, закатлар бирергә, ураза тутырга, һәм минем кулым ди, шуларны кылгач ди, миңа якыная ди. Әмма шушы минем кулым ди, миңа якыная ди, шушы фарызлардан соң сөннәт гамәлләрне, нәфил гамәлләрне кылып ди, хәтта мин аны ярата башлыйм ди. Ягъни кеше Аллаһ Тааля безгә әмер итте шушы ваҗибләрне эшләргә, әмма ваҗибләрдән соң Аллаһ Субхаһу Тааля кушкан без сөннәтләрне кыла башлыйбыз икән. Аны калдырсак безгә гөнаһ юк, шулай бит. Әмма Аллаһ Субхаһу Тааляның яратуын телибез икән, шу сөннәтләргә күбрәк кыла башларга тиешбез. Шул вакытта нишләячәк без Аллаһ Тааля? Иншалла ярата башлый. Әгәр дә мин аны ярата башлыйм икән ди, мин ди аның ди ишетүчесе булам ди, күрүчесе булам ди, аның кулы булам ди, кайсы белән ул аны эш итә, аның аягы булам ди, кайсы белән ул йөри ди. Һәм әгәр дә ул миннән бер нәрсә сорый икән ди, мин һичшиксез аңа бирәчәкмен ди. Һәм әгәр дә ул миңа берәр нәрсәдән куркыпмы, сыена икән ди, мин ди аны саклаячакмын ди. Ягъни монда галимнәр әйтәләр, мин аның ишетүчесе, күрүчесе булам дип. Ягъни шушы ишетү ягыннан килә торган фитнәләрдә, начарлыклардан хата саклаячак. Шушы начар күрүләрдән, күзнең шушы фитнәләреннән саклаячак. Һәм аның һәрбер кылган кулы белән эшли торган эшләреннән яхшысын насыйп итәчәк, начарлыктан саклаячак. Аллаһ Субхаһу ва Тааля бара торган җирләрдән аны саклаячак. Бу бит инде Аллаһ Субхаһу Тааля иң зур нигъмәтләрдән берсе булып тора. Һәм әгәр дә минем кулым ди, миннән бер нәрсә сораячак икән ди, менә шу кулым, кемдә кем фарыз гамәлләрдән соң сөннәтләрне бик күп укый торган булды. Сөннәтләргә бик күп әһәмият бирде. Мин ди ул нәрсә сорый, шуны һичшиксез бирәчәкмен аңа ди. Менә күп кенә кешеләр әйтәләр, мин Аллаһтан сорыйм ди, миңа әле бер нәрсәдәген кабул булганы юк дип әйтеп куялар, шуны начар сүзләр, Аллаһның ачуын чыгара торган сүзләр. Син үзең нинди сәбәпләр кылдың соң Аллаһ Тааля синең дуаңны кабул итәргә? Син үзең Аллаһның яраткан кулларына кирдеңме соң? Аны булырга тырыштыңмы соң? Шуңа күрә без шуңа бик әһәмият бирергә тиешбез. Аллаһ Субхаһу Тааля безне яратсын сөйшәргә кирәк. Шулай ук менә бу иң зур кирәкле гыйлемнәрдән булып санала. Чөнки кешеләр әйтәләр, менә Аллаһ турында сөйли башлыйлар, кеше Аллаһны танымаган. Аллаһны ярату, шушы Аллаһны ярату хисе юк. Һәм ничек инде ул шушы гамәлләрне эшләргә тиеш, әгәр дә ул Аллаһны яратмый икән. Шулай Аллаһ ахырда нәрсә ди? Һәм әгәр дә минем кулым бер нәрсәдән миңа сыена икән ди, берәр куркыныч әйбердәнме? Берәр нинди кеше куркытаманы, яисә берәр нинди авыр хәл көтеп тораманы ди. Мин ди аны саклаячакмын ди. Ягъни шушы начарлыклардан, шушы авырлыклардан, ягъни менә бу бөтен бәхетнең асылы булып тора. Шуңа күрә бу һәрбер нәрсә Абдуразак әйтә, ягъни кешене һәрбер бу ишетүендә, күрүендә, баруында, безнең бөтен гамәлләр шуның белән эшләнелә. Ягъни һәрбер нинди генә вазгыять булмасын, нинди генә ситуация дип әйтгәндә булмасын, Аллаһ Субхаһу ва Тааля һәр вакыт саклаячак. Бу инде иң зур гамәлләрдән, иң яхшы гамәлләрдән булып тора. Һәм шулай ук Аллаһ Субхаһу ва Тааляның мәхәббәтенә ирешер өчен син һәр вакытта дагын Аллаһка карата мәхәббәтне үзеңә карата мәхәббәттән караганда өстен куярга тиешсең. Мәсәлән, син нәрсәдер яратасың,
һәм син белдең, моны Аллаһ яратмый икән дип. Димәк, син моны калдырырга тиешсең. Яисә син нәрсәдә эшләргә яратмыйсың, әмма беләсең, моны эшләсәң Аллаһ син ярата башлый дип. Син моны белдең. Инде син авыр булса дагын, ягъни ялкаулансаң дагын, иренсәң дәген, син белергә тиешсең, бу гамәлне Аллаһ ярата, димәк, мин өстен куярга тиешмен, моны эшләргә тиешмен дип. Шулай ук Аллаһны ярата торган сәбәпләргә китерә торган сәбәп ул Аллаһ Субхаһу ва Тааля исем сыйфатларын белү. Без беләбез, Аллаһ Субхаһу ва Тааля үзенең шушы исем сыйфатларын безгә Коръәндә, Сөннәттә бик күп килә. Аллаһ Субхаһу ва Тааля ул исән, бер кайчан да үлми. Аңа бер кайчан дагы йокы дагын алмый. Ул һәрбер нәрсәдән кодрәтле. Бүтән шушы барлык дөньяны Аллаһ кына барлыкка китергән. Һәм Аллаһ безгә бу дөньяда ризык биреп тора. Аллаһ Субхаһу ва Тааля безне саклый. Аллаһ Субхаһу ва Тааля безгә барлык хәерлекне бирә. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тааля әгәр дә тели икән берәр нәрсә булуын, бүтән кешеләр теләмәсә дәген, Аллаһ Субхаһу ва Тааля булганча була. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тааля шуның кадәр бай, Әл-Гани дип атала. Шуның кадәр бай Аллаһ Субхаһу ва Тааля, әгәр дәген һәрбер бу дөньяда сораган кеше Аллаһтан нәрсә тели сорый икән, һәм Аллаһ аны һәрберсенә бирә икән, мәсәлән, кемдер зур-зур өйләр сорый, кемдер кыйбатлы машиналар сорый. Менә бу дөньяда күпме кеше яши, уйлап карагыз, 8 миллиард. Һәрберсенә Аллаһ Тааля шушы теләгәнен бирә икән, кемдер җир шарын тели. Бер кеше җир шарын тели, икенче кеше шулай җир шарын тели. Аллаһ Субхаһу ва Тааля бөтенесен шуларга бирә икән, бу Аллаһның байлыгыннан, мөлкәтеннән шуның кадәр генә кимәтә ди. Ничек итеп кеше инәне суга тыгып ала? Күпме су алды ул шушы диңгездән? Менә карап карагыз, менә диңгез ди. Һәм кеше инәне алып, шул диңгезгә тыгып ала. Күпме тамчы су алды ул? Ягъни шуның кадәр генә аның мөлкәтеннән кимиячәк, әгәр дә бөтен кешегә нәрсә тели шуны бирә икән. Бу кеше әйтеп тора, Аллаһ Субхаһу ва Тааля иң бае, Аллаһ Субхаһу ва Тааля иң юмарты, Аллаһ Субхаһу ва Тааля иң камил зат, Аллаһ Субхаһу ва Тааля бер үзенә гыйбадәткә лаеклы, бердән-бер илаһи зат икәнлеген күрсәтеп торучы дәлилләрдән булып тора. Һәм шулай ук Аллаһны ярата торган шушы гамәлләрдән, сәбәпләрдән булып тора, кешеләр ихлас, ягъни Аллаһка гына гыйбадәт кыла торган, шушы үзенең әхлагы белән, үзенең иманы белән көчле булган кешеләр белән янәшәдә булырга тиешләр. Әгәр дә кеше һәр вакытта да начар кешеләр белән йөри икән, һәр вакытта начар кешеләрне күрә икән, инде уларның шушы Аллаһка карата мәхәббәтен дә киметәчәк, иманын да киметәчәк, изге гамәлләрен дә киметәчәк. Әгәр дә кеше инде һәр даим шушы гыйлем әһелләрен күрә икән, изге гамәл кылучы кешеләрне күрә икән, һәм алар белән һәр вакыт йөри икән, ул үзедән шу якка үзгәрә башлый. Ничек итеп, мәсәлән, безнең гади мисал гына китерәм, әгәр дә мәсәлән алмалар бар икән, бер яшик яхшы алмалар, без шунда бер черегән алма куйдык. Берне генә. Анда 100 алма, яхшы, чип-чиста, саф. Без анда бер чери торган бер алманы куйдык. Уйлап карасаң бит инде алмалар 100. Алар бит инде ул бер генә чери торган алмадан зыян күргә тиеш түгел, уйлап карасак. Ягъни киресенчә шушы черегән алма төзәлергә тиеш дип уйлыйбыз. Әмма юк, шушы бер черегән алма шушы 100 алманы черетеп бетерә. Шулай бит инде. Шуңа күрә без бу әйбергә бик каты карарга тиешбез. Менә Шейх ахырда әйтеп китә. Чынлыкта менә хәзер дә шушы телефоннар аша, шушы менә интернет аша инде менә бу начарлыклар, начар әйберләр инде безнең өйләргә керә башлады. Әүвәле кешеләр балаларын урамга чыгармыйлар иде, начарлыкны күрмәсеннәр өчен дип. Инде хәзер кеше өйдә утырып таган, шушы начарлык инде хәзер өйгә кереп җитте безнең. Кеше өйдә утырып, шушы начарлыклардан инде хәзер исән сау була алмый. Шушы кеше күп телефонда утыра икән, күп интернетта утыра икән, инде үзе сизә башлый, кеше үзенә үзе үзгәрә башлый. Намаз да укыйсы килми, гыйлем да аласы килми, һәм менә шушы бик каты зыян ясый. Шуңа күрә без үзебезнең шушы башта үзебезне коткарырга тиешбез һәм үзебезнең гаиләләребезне, балаларыбызны шушы менә начарлыклардан. Кемне карый ул? Нәрсә карый ул? Улан файда китерәме? Ул аңа бу дөньяда һәм ахирәттә файда китерәме? Шушы карый торган әйберләр. Шушы менә зыян сала торган әйберләр. Зыян китерми, файда китерми икән, димәк инде ул зыян гына китерә. Өченчесе юк. Һәрбер син карый торган әйбер, һәрбер син укый торган әйбер, һәрбер син күрә торган кеше сиңа яисә яхшылык кына китерә, яисә начарлык кына китерә. Әгәр дә белдең икән, кеше сиңа начарлык кына китерә, Аллаһ турында начар сөйли, дин турында бер нәрсә дә сөйләми, начар гына сөйли, димәк ул кешеләрдән ерак булырга кирәк, хәтта чабып китәргә кирәк, йөгерергә кирәк, үзенне коткарырга кирәк. Чөнки Рәсүл саллаллаһу әйткән: "Әл-мар'у галя дини халилихи, фәльянзур ахадукум ман юхалил" ди. Чынлыкта һәрбер кеше ди, үзенең дустының динендә ди.
Кайбер кеше әйтә, бу минем иң якын дустым ди. Димәк, син аның динендә. Шуңа күрә һәрберегез карасын ди, кем белән ул дус ди. Кем белән ул шушы иң якын дус итеп күрә, шуны карасын, сайласын ди. Ягъни бу бик куркыныч. Шуңа күрә мин монда инде күбрәк сөйләп киттем Аллаһны ярату турында, мәхәббәт турында, чөнки бу бик кирәк. Кайбер кешеләр сөйлиләр, моны эшләргә кирәк, тегене эшләргә кирәк дип, Аллаһны ярату, Аллаһның мәхәббәте турында бик сөйләнелә. Шуңа күрә кирәк дип уйладым, галимнәр дә әйтәләр, Аллаһны танытырга кирәк кешеләргә ди. Кем Аллаһны кешеләргә таныта, Аллаһка карата мәхәббәтне күбрәк сала, кешеләр үзләре Аллаһка гыйбадәт кыла башлыйлар. Аллаһка гыйбадәт кыласылары килә. Бу тәүфик дигән әйбер бар, шулай бит? Тәүфик нәрсә ул? Аллаһ кушканнарны җиңел итеп үтәү, кешегә авыр түгел. Кемгә ураза тоту авыр түгел, кемгә намаз уку авыр түгел, тәүфик дип атала. Һәм Аллаһ ярамый гынаһ дигән әйберләрдән, шуны җиңел генә алардан азат була, шуны җиңелләрдән алар ерак кына була. Шуңа күрә бу бик мөһим. Хәзер инде үзебезнең дәрескә кайтыйк. Шушы гыйбадәтнең арканнарынан булып торабыз, мәхәббәт дидек. Без мәхәббәт турында күп сөйләдек, әлхәмдүлиллаһ. Аллаһны ярату. Ул безнең йөрәкне кузгатучы, уятучы сәбәп булып тора. Аллаһка кеше гыйбадәт кыла. Әгәр дә мәхәббәте юк икән, кеше инде Аллаһка гыйбадәт кыласы килми. Аңа тартмый. Аллаһка гыйбадәт кылырга уйламый да гына. Шуңа күрә бу бик мөһим булып тора. Һәм иң көчлесе ди, карагыз, Шейх Ислам Ибн Тәймия әйтә, иң көчле сәбәп ди, шу йөрәкне уятучы, ул ди Аллаһка карата мәхәббәт ди. Шулай бит. Икенчесе курку дидек. Кеше Аллаһтан куркырга тиеш. Кайчан куркырга тиеш? Әгәр дәгән Аллаһ ярамый дигән, Аллаһ шушы гынаһлы булган гамәлләрдән, Аллаһ яратмый торган гамәлләрдән кеше аңларга тиеш, куркырга тиеш, шушы гамәлләрне кеше кылырга уйлый икән, белергә тиеш. Моны бит Аллаһ яратмый, мин Аллаһтан куркырга тиешмен дип. Шуңа күрә Аллаһтан курку шулай тиешле. Кеше Аллаһтан куркмый икән, гынаһларга кирип китәчәк. Шулай бит. Һәм өченчесе ул өмет итү. Без өмет итәбез, әгәр дә без изге гамәлләр кылдык икән, Аллаһ кушканнарын үтәдек икән, өмет итәбез, иншаллаһ, Аллаһ Субханаһу ва тааля безне үзенең мәңгелек вәгъдә иткән җәннәтенә кертә дип. Шуңа күрә бу иң зур шушы менә гыйбадәтнең арканнарыннан булып тора. Һәм шулай ук гыйбадәтнең үзенең шартлары бар. Теге гыйбадәтнең шартлары бар. Кайчан кеше шушы шартларны үтәми, гыйбадәт кабул булмый. Ике шарт. Беренчесе ул ихласлылык. Безнең һәрбер гамәл Аллаһ ризалыгы өчен кылынырга тиеш. Аллаһ каршында без ихлас булырга тиешбез. Намаз укыйбыз икән, кеше күрсен өчен дип түгел. Яисә миңа акча бирсеннәр өчен дип түгел. Садака бирәбез икән, кеше мине мактасын өчен дип түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм бу ихласлылык йөрәк өчен бик авыр гамәлләрдән булып тора. Уйлап карагыз. Кеше сүзенә карамыйча, бер нәрсә дә әйтмичә, Аллаһ ризалыгы өчен бу ибн эшләргә кирәк. Суфиян әс-Саури дигән галим әйтә, чынлыкта ди, менә иң авыр гамәл ди, миңа ди эшләүләрдән, ул динә шу ниятне үзгәртү, шу ихлас итеп гамәлләрне эшләү иде ди. Кеше аның өстендә эшләргә тиеш. Һәрбер гамәлен Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Аллаһ разый булсын дип. Һәм икенче шарты булып тора, ул шушы гамәлне, шу гыйбадәтне эшләү сөннәт буенча. Ничегедер Расул саллаллаһу әмер итте, дәлил белән. Әгәр дәгән кеше бу ике шартны эшләми икән, инде аның шу гыйбадәте кабул булмый, гыйбадәтнең шартлары үтәлмәгән була. Беренче әйттек, ул ихласлылык. Кеше һәрбер гамәлне Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Аллаһ күрсен, Аллаһ белсен өчен дип кенә, кеше күрсен өчен түгел, кеше мактасын өчен дип түгел. Һәм икенчесе дәлил буенча. Ничек безгә аны Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтте? Кемдер әйтә дигән, киләдән әйтергә мөмкин, мин менә хәзер 6нчы фарыз намаз укыйм дип. Аңа әйтергә мөмкиндер, син ничә бер шей алай эшлисең дип. Ул әйтә, намаз укуда бер начарлык бармы дип әйтергә мөмкин. Без әйтәбез, әйе, әгәр дә син дәлилең юк икән, син каян алып бу эшне эшләдең? Кемдер яңа гыйбадәтләр уйлап табырга мөмкин. Юк, без беләбез, иң яхшы юл, ул нинди юл? Ул Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллямның юлы. Аннан да яхшырак юл юк. Шуңа күрә бу бик мөһим булып тора. Без шушы һәрбер кушкан гамәлне ихластан эшләп, һәм сөннәт буенча эшләргә тиешбез. Әгәр дә дәлил буенча эшләмибез икән, яисә күп кешеләрне күрергә туры килә, дәлилне белә торалар. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям эшләгән дип әйтә тора, әмма ул киресен эшли. Ягъни бу күрсәтеп тора, кешенең шушы Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям килгән шушы Коръән, сөннәт белән, шушы зур туры юл белән, ягъни шушыңа исе китми, аңа карамый, уйламый, ягъни бу шулай бик куркыныч булып тора. Һәм ахырда шулай әйтеп китәсем килә, менә шул мәхәббәт белән дигән бәйле, сөннәт белән бәйле булганда, шулай ук Аллаһ Субханаһу ва тааля Коръән Кәримдә Әл-Гимран сүрәсендә әйтә: "Әйт син аларга, я Мөхәммәд, әгәр дигән алар әйтәләр икән ди,
Без Аллаһны яратабыз дип ди. Әйт аларга ди, минем арттан иярегез дип ди. Ягъни әйт кемнәргә? Шушы кешеләргә. Әгәр дә сез Аллаһны шунда яратасыз икән, һәм Аллаһ яратуын телисез икән ди, әйтегез ди, минем арттан иярегез ди. Минем арттан дигән сүз, ягъни сөннәткә иярегез ди. Сөннәткә нык тотыныгыз ди. Сөннәт буенча яшәгез ди. Ягъни Расул саллаллаху нәрсә эшләгән, шуны эшләргә. Расул саллаллаху ничек өйрәткән, шулай эшләргә бөтен гамәлне, намазны, уразаны, закатны, хаҗны. Расул саллаллаху ничек йөргән, нинди сүзләр әйткән, аның шушы тормышын өйрәнергә, аның артына иярергә. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә ди: "Ва юхиббикумуллаһ" ди. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә ярата башлар ди. "Ва ягфир лакум зунубакум" ди. Һәм сезнең гөнаһларыгызны гафу итер ди. Карагыз, шулай Аллаһны яратушы иң зур сәбәпләрдән булып тора диләр галимнәр әйтәләр. Без сөннәткә ияргә тиешбез. Сөннәткә ияргә тиешбез. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям ул Аллаһның иң яраткан кулы. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллямне Аллаһ җибәргән бу дөньяга, шушы безне мөселманнарны төзәтер өчен, мөселманнарга юл күрсәтер өчен, алдан мөшрикләрне, ислам динендә булмаганга, аларны туры юлга алып килер өчен, исламга алып килер өчен. Карагыз, күпме файда эшләгән. Һәм аның һәрбер әйткән сүзе, һәрбер юлы аның иң дөрес юл. Һәрбер кылган гыйбадәте, һәрбер кылган гамәле иң яхшы гамәл. Шуңа күрә шулай Аллаһның мәхәббәтенә ирешәсебез килә икән, без һәр вакытта да Расул саллаллаху сөннәтенә ияргә тиешбез. Һәм ахырда шушы гыйбадәтнең төрләрен генә язып алыйк. Ул без беләбез, гыйбадәтләр төрле-төрле була. Һәм галимнәр асылда шу гыйбадәтләрне 4кә бүләләр. Гыйбадәтул калбия, ягъни йөрәк гыйбадәтләре, без монда әйттек, ул шу Аллаһка иман китерү, Аллаһны ярату, Аллаһтан курку, Аллаһ Субханаһу ва тааля өмет итү һәм ышану. Шулай без иманның 6 баганасына ышанабыз диләр. Аллаһ дибез, Аллаһка ышанабыз, ышанабыз Аллаһның китапларына, Аллаһның сыйфатларына, пәйгамбәрләргә, фәрештәләргә, Аллаһның изге китаплары булган кыямәт көненә, тәкъдиргә ышанабыз. Тәкъдир яхшылык начарлык Аллаһтан икәнлегенә. Бу шулай бөтенесе дәген шушы йөрәкнең гыйбадәтләренә керә. Һәм шулай ук шушы безнең гыйбадәтләрдән булып тора ул тел гыйбадәтләре. Мәсәлән, без Аллаһны зикр итәбез. Мәсәлән, ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез. Яисә дуга кылабыз. Шулай бит тел безнең белән эшли. Зикр итәбез. Динне җиткерәбез. Ягъни шу дәгъват кылабыз. Туганнарга җиткерәбез, якыннарга җиткерәбез, дусларга җиткерәбез. Коръән укыйбыз. Булар бөтенесе дәген кайсына керә? Телнең гыйбадәтләренә. Өченче, безнең тәнебезнең гыйбадәтләре. Бәдәни дип атала. Гыйбадәт у бәдәния. Ул шулай безнең шушы бөтен әгъзаларыбыз кылган гыйбадәтләргә керә. Намаз булсын, җихад булсын, хаҗ булсын. Шушы намазларга, мәчетләргә бару булсын, кешеләргә булышу булсын кул белән. Кешеләргә яхшы мөнәсәбәт булсын, көлү булсын кешеләргә, шулай бит. Булар барсы дагы шушы безнең тәнебезнең гыйбадәтләренә керәләр. Һәм 4нчесе ул мал белән бәйле, акча белән бәйле шушы гыйбадәтләр. Ягъни закат чыгару, садака бирү. Берәр нинди кеше нәзер әйтте икән, акча бирәм дип, шуны эшләү. Яисә җихад кыла икән кеше, шу малы белән Аллаһ юлында шуны сарыф итә. Булар барсы дагы шушы гыйбадәтнең төрләренә керә. 4 төрле безнең гыйбадәт бар. Аллаһ Субханаһу ва тааля безнең шагыйлем алуны файдалы кылсын, ихластан кылсын. Һәрберебезгә дә файда китерергә тырыш, Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм берәр ни хата кимчелекләр безгә Аллаһ Тәгалә безне гафу итсен. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.